Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Юл хаталарны кичерми. Районда юхиди рейдлары дәвам итә. С начала года с участием мототранспорта произошло 143 ДТП, в котором 9 человек погибло и 155 пострадали. Хуҗалык кырылмаларын теркәү мәҗбүриме? Актуаль сорауларга Татарстан Росреестры җавап бирә. Если ваша постройка подходит под эти критерии, то возможно смело уже ставить и на кадастровый учет, и регистрировать право собственности. Вакыт елгасы буйлап, Ознакайда ветераннар көймәләрдә йөздиләр. 70 елда нефтяниклар Актага су елгасының уровенін көтеру үшін сыйгандар шул плотинаны. И шуннан берле бу шарлау барлыкка килеп. Татарстанда мотоцикл оператив профилактик чаралары тамамланды. Рейд вакытында 17дән артык юл йөрү кагыйдәләрен бозу очраклары теркәлгән. 30дан артык мотоцикл йөртүче тикшерелгән. Тулырак алдагы материалда. Бу кадрлар операция вакытында төшерелгән. Инспекторлар мотоциклларның техник хәленнән тыш юл кагыйдәләре бозу очракларында катгый тикшергән. Рейд тамамланды, ләкин нәтиҗәләре җитди. Әлмәт районындагына 30дан артык мотоцикл йөртүчесе тикшерелгән. 17 юлдан йөрү кагыйдәләрен бозу очраклары теркәлгән. Алар арасында транспорт чарасы белән идарә итү хукукыннан башка йөрү һәм махсус экипировка, ягъни шлем кулланмау. Бозулар статистикасы шундырак. 4 очракта тизлекне арттыру, 2 мотоцикл йөртүчедә транспорт чарасы белән идарә итү хукукы юк, 2 очракта кисешү урынын дөрес үтмәү һәм берешәр иминләштерү документы булмау, медицина тикшерүдән баш тарту, пассажирларны транспортта дөрес күчерү кагыйдәләрен бозу, шулай ук өстенлек бирмәү очраклары. Особое внимание будет уделено несовершеннолетним водителям. С начала года с участием мототранспорта произошло 143 ДТП, в котором 9 человек погибло и 155 пострадали. Госавтоинспекция призывает родителей исключить возможность доступа детей к ключам от автомобилей и мотоциклов, запретить управление скутерами без соответствующего на то права и навыков вождения. Мондый бозулар өчен аерым җаваплылык каралган. 5000-нән 30 кадәр штраф һәм транспорт чарасы тоткарлау. Правила не нарушаю, документы все есть, страховки, все. Юхиди хезмәткәрләре искәртеп тора. Мотоцикл йөртү өчен осталык һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен катгый үтәү кирәк. Алия Муратова, Рамиль Мазартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Жер кишәрлегендәге хуҗалык кырылмалары шәһәр читендәге тормышның аерылгысыз өлешенә әверелеп, күп функцияләр башкара. Аларны теркәү кирәкме? Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк һәм капиталь булган кырылмаларны исәпкә куюга карата законда нинди яңалыклар кабул ителде? Бу сорауларга җавапларны Росреестрның Татарстан Республикасы буенча идарәсенең Әлмәт бүлеге башлыгы Эльвира Аблеева бирде. Хуҗалык кырылмаларына сарай, мунча, теплица, урам бәдрәфләре һәм душ, шулай ук участокта урнашкан башка кырылмалар керә. Барлык ярдәмче кырылмаларда кадастр исәбенә куела торган объект булып саналмый. Әгәр дә җир белән ныклы элемтә, мәсәлән, тирәнәйтелгән фундамент булса һәм объектны күчереп булмый икән, аны теркәү таләп ителә. Төзелешнең материалы да мөһим. Бу сүтле торган конструкцияләр түгел, тоташ материаллар булырга тиеш. Кирпеч, блоклар. Если ваша постройка подходит под эти критерии, то возможно смело уже ставить и на кадастровый учет, и регистрировать право собственности.
Әгәр сезнең корылма бу критерийларга туры килә икән, сез аны кадастр исәбенә дә куярга, милек хокукын теркәргә дә мөмкин. Бүген 317 федераль закон нигезендә бездә индивидуаль торак төзелеше, шәхси ярдәмче хуҗалык алып һәм бакчачылык алып бару өчен җир кишәрлегендә урнашкан хуҗалык корылмаларына милек хокукын кадастр исәбенә кую һәм теркәүнең гадиләштерелгән процедурасы кертелде. Подсобного хозяйства и для ведения садоводства. Участоктан рөхсәт ителгән файдалану түрен дә исәпкә алырга кирәк. Әгәр җир кишәрлеге яшелчәлек алып бару өчен каралган булса, анда капиталь төзелеш объектларын торгызырга ярамый. Инвентарь һәм уңышны саклау өчен күчемсез милек объектлары булмаган хуҗалык корылмаларын гына урнаштырырга мөмкин. Ә менә бакча участогында җир белән нык бәйләнгән капиталь ярдәмче корылмалар да урнаштырырга була. Для оформления вам необходимо... Рәсмиләштерү өчен сезгә кадастр инженерына мөрәҗәгать итәргә, күчемсез милек объекты турында декларация нигезендә технологик план әзерләргә һәм аннары инде Росреестр адресына хокукны теркәүне кадастр исәбенә кую турында гариза белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гариза белән я милекче үзе, я әгәр әлеге мәгълүмат кадастр эшләрен башкаруга подряд шартнамәсендә язылган булса, кадастр инженеры үзе мөрәҗәгать итә ала. Информация прописана в договоре подряда на выполнение кадастровых работ. Шунда истә тотырга кирәк. Хуҗалык корылмаларын төзү, тиешле территорияның шәһәр төзү кагыйдәләрен исәпкә алып башкарылырга тиеш. Шулай ук җир кишәрлекләреннән арада норма буенча калдырылырга тиеш. Башка темаларга. Бөгелмә шәһәренең татар мәдәнияте үзәгендә архивтагы тикшеренүләр тәҗрибәсе гаилә шәҗәрәсен төзү дигән ачык лекция узды. Аны тарихчы, туган якны өйрәнүче Россия Халык фәннәр академиясе академигы Станислав Недобешкин үткәрде. Ул бөгелмәлеләргә гаиләнең тамырларын эзләүнең заманча ысуллары турында сөйләде. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Алексей Дятлов үзенең шәҗәрәсен 2020 елда төзи башлаган. Буш бүгенге көндә дә дәвам итә. Архив тикшеренүләре турындагы ачык лекцияга ул айрыкча кызыксынып килгән. Туган якны өйрәнүче Станислав Недобешкинга шәҗәрәләрне өйрәнү буенча сораулары да бар. Әни Хәмәти ягыннан да, хатыным ягыннан да минем шәҗәрәдә инде 550 кеше тупланды. Әни тармагы буенча шәҗәрә бутагында Советлар Союзы герое Иван Никитин барлыгы ачыкланды. Ул әбиемнең әнисенең бер туган абыйсы икән. Гаилә тарихын өйрәнүне нәрсәдән башларга, архивларда нәрсә табарга мөмкин? Үткәннәрне белү кешеләргә бүген ничек ярдәм итә ала? Мондый сорауларны бөгелмәлеләр ачык лекцияда бирделәр. Сорауларга презентация авторы күп еллык тәҗрибәле крайны өйрәнүче Станислав Недобешкин җавап бирде. Вообще последний год. Бөгелмәдә һәм тулаем ил буенча кешеләрдә шәҗәрәгә кызыксыну арта. Архивларда ничек эшләргә менә бу сораулар буенча презентация ясадым. Кемдер гаилә әгъзалары белән кызыксына гына башлаган, кемдер юл башында тора. Халыкның сораулары да күп. Шуңа оештырылды инде бу очрашу. Очрашу шәһәр үзәге буйлап экскурсия белән тәмамланды. Шәһәр халкы үзләре өчен сәүдәгәрләр йортларының, базар мәйданының тарихын ачты. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтир компаниясе. Азнакай районы ветераннары Ык елгасы буйлап көймәләрдә йөздиләр. Әлеге чараны уздыру туган як проекты кысаларында Татарстан рәисе гранты бәйгесендә катнашып, җиңүгә ирешү нәтиҗәсендә мөмкин булды. Йөзү чарасында хәрәкәт итүнең баш инструкторы, районның яшьләр һәм туризм идарәсе баш белгече, Патриот хәрби патриотик клубы Азфлай парапланистлар клубы директоры Данис Мусин. Проект буенча 12 йөзү каралган. Аның 11-сен безнең коллегаларыбыз да күреп кайтты. Туган як проекты буыннар арасындагы элемтәләрне ныгыту, табигатькә мәхәббәт тәрбияләү, гаилә традицияләрен үстерү максатларын үз эченә ала. Аның нигезендә өлкән яшьтәгеләр һәм аларның оныклары катнашында су өстендә катамараннарда йөзү башкарыла. Су юлы Вакыт елгасы исеме астында үтә. Без хәзерге вакытта Ыкның уртасыннан йөзәбез. Бездән сул якта Мәскәү вакыты, уң якта Башкорт вакыты. Менә шуңа күрә шулай аталган да әлеге маршрут. Катнашучылар биредә алган тәэсирләре белән дә уртаклаштылар. Беренче тапкыр аныгымнап киләсем килде шуңарга. Күрәсем килде Ык буйларын тоже. Матур, рәхмәт, менә бер шушындый ниләр организовать иткәнгә. Шарлавыкның үз тарихы бар дип белдерде йөзүләрне оештыручы Данис Мусин. Менә без яңа гына үттек плотинаны, искусственный плотина ул. Аны ни өчен ясаганнар? 73 елда нефтяниклар Ыктагы су елгасының уровенен күтәрү өчен төзегәннәр шул плотинаны. И шуннан бирле бу шарлавык барлыкка килде.
Әлфия Бахауддинова бирегә сеңлесе, кызы, оныклары белән бергәләп килгән. Мондый чараны 80 яшьлек юбилеема бүләк итеп кабул итәм ди. Бик канагат. Рәхмәт. Әле минем быел юбилей 80 яшь тулды миңа. Менә бу шул юбилейга бүләк инде миңа. Зур бүләк булды бу. Мне понравились кувшинки и как мы катались по течению. Шарлавык бик ошады безгә. 3 мәртәбә чыктык шарлавыктан. Шундый күңел күтәренке булды. Балларга да шады. Очень сплоченная такая добродушная команда. Я здесь первый раз, но мне очень понравилось. Төрле яшьтәге кешеләрне берләштергән йөзүләр 4 кабартылган көймәдә башкарылды. Анда 40-ка якын кеше катнашты. Араларында районның иҗтимагый советы әгъзалары, Актүбә бистәсе ветераннары, волонтерлар бар. А когда нам предложили вот этот... Безгә бу искиткеч чарада катнашуны тәкъдим иткәч, кемне алырга дигән сорау тумады. Ни дисәң дә, бистәдә 3000 пенсионер бар. Беренче эш итеп, әлбәттә, иң лаеклыларны, безнең волонтерлар, Виктория волонтерлары төркемен чакырдык. Бу инде икенче команда. Без 60-тан артык кеше. Берсенә генә сыешмыйбыз. Барысының да тәсирләре искиткеч. Алар шат булганга, мин дә шат. Я рада за то, что они рады. Ничә сплав үткәрсәк тә, тулы, балалар да, өлкәннәр дә канәгать ди проектның авторы, район шәһәр ветераннар советы рәисе Миләүшә Рәшитова. Һәр вакыт оныклар белән каядыр барып булмый. Менә бүгенге аларның шушы мероприятиедә катнашулары балаларның да, өлкәннәрнең дә күңелендә гомерлек истәлек булып калыр дигән фикер белән уйлыйм инде мин. Аннан соң безнең табигатыбыз бик матур. Татарстанның табигаты бик матур, Азнакайыбызның табигаты бик матур, ак буе бик үзенчәлекле табигатлы ул. Менә шушы табигатның матурлыгын күрә белсеннәр. Үзебезнең туган ягыбызга мәхәббәт тәрбияләүне максат итеп куйдык. Өлкәннәр дә, балалар да гитарага кушылып җырладылар, табигатның үзенчәлекле урыннарын күзәттеләр, иртәнге һәм көндезге аш белән сыйландылар. Оештыручыларга рәхмәт әйтеп, күтәренке кәеф белән кайтып киттеләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә ял көннәре чын бәйрәм. Җомгадан ук шәһәр урамнарында төрле юнәлештәге чаралар үтәчәк. Музыка, спорт, юмор, гастрономия, иҗат һәм башка гаилә белән күңел ачу мөмкинлекләре. 1 августта Татарстан нефтінің 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркының төп сәхнәсендә этнофестиваль кысаларында Әйдә шаяр татар шаяннар һәм топкырлар клубыннан тамаша көтелә. Соңрак татар яшьләре өчен дискотека уздырылачак. Шул ук көнне рәсем сәнгате фестивалендә 555 кеше бер юлы рәсем ясап, рекорд куярга планлаштыралар. Шимбә мәдәни мөхит проекты кысаларында шәһәрнең 8 мәйданчыгында чаралар узачак. Каракүз скверында китап фестивале һәм орган музыкасы. Яшьлек һәм Көнбатыш капкасы скверларында иҗади мастер-класслар. Комсомол паркында Айгөл Украинская рояльдә чыгыш ясаячак. Сәламәтлек паркында балалар өчен анимация программасы. Драма театры артындагы фонтан янында Лилия Әхмәтовадан саз моңнары. Активлык яратучылар өчен махсус программа индустриаль скверда оештырыла. 2 августта биредә Свобода урам мәдәният фестивале үтәчәк. BMX, скейт, самокат, брейкинг, баскетбол кебек спорт төрләре буенча ярышлар узачак. Шулай ук граффити шоу, диджей мастер-класслары һәм автокүргәзмә. Хедлайнерлар булып Сава төркеме һәм Лолита Кос килә. Шәһәр пляжында телне йотарлык гастрофестиваль. 2 һәм 3 август махсус оештырылган гастро авыл мәйданчыгында милли ашлар, печән, самоварлар, учакта пешкән ризыклар тәкъдим ителәчәк. Казан, Мәскәү һәм Әлмәт аш-су осталары мастер-класслар үткәрәчәк. Әкишен зур концерт көтелә. 3 август шәһәр пляжында Каракүз фестивале Ак уикенд кысаларында джаздан башлап эстрада йолдызларына кадәр кунаклар киләчәк. Игорь Бутман һәм Мәскәү джаз оркестры, Билли Бенс, Иванушки Интернешнл.
Шулай ук якшәмбе шәһәр паркында Флюра Талипованың жанга үтеп керә торган җырлар концерты узачак. Татарстанның популяр артисткасы һәм композиторы сезгә җылы хисләр һәм илһам бүләк итәчәк. Юмор һәм интеллектуаль уеннарны яратучылар өчен дә чаралар җитәрлек. 2 августта шәһәр пляжында Татнефть кубогы өчен юмор фестивале узачак. Югары һәм премьер лига шаяннар һәм тапкырлар клубы командалары сезнең көлүегез һәм алкышларыгыз өчен көрәшәчәк. Музыка, спорт, иҗат һәм тәмле ризыклар бу елларда әлбәттә һәркем өчен чара бар. Күңелегезгә якын булганнарын сайлагыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.